Дорогие друзья, сегодня ко мне пришел мой ученик, его зовут Чан Дали, он китаец, и он мечтает научиться петь на татарском языке. Он также присоединяется к замечательному флешмобу «Татарлар Бест». Әйдә җырлап күрсәтик әле, Дали. Ярый. И туган дел, и матур дел, әткәмән гәмнәтеле. Dünyada күп нәрсә белеле, син туган дел аркылы. Мин яратам сине, Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Күкрәп яшен яуган, яңгырларың өчен яратам.